ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبس منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Дөреслектә бөтен мактау, бөтен мактауларыбыз, хәмд сәнәләребез безне юктан бар кылып, тәрбияләп, нигъмәтләндереп торучы Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә. Без аңа ярдәм сорап мөрәҗәгать итәбез. Үзебезнең нәфесебезнең зыяныннан, зарарыннан Аңа сыенабыз. Хата гөнаһларыбыздан гафу сорыйбыз. Әгәр берәүне Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә үзенең рәхмәте белән туры юлга күндерсә, ул Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте. Әгәр берәүне Аллаһ Тәгалә үзенең гаделлеге белән адаштырса, әлбәттә, ул аның гаделлеге. Шушы урынга, шушы мәчетебезгә Аллаһ Тәгаләне зикер итәргә, аңа гыйбадәт кылырга, аның чакыруын кабул итеп, шушы җомга намазына килдек. Әлхәмдүлилләһ, бу бик зур шатлык. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шушы җыелышларыбызны, җомгаларыбызны хәерле җыелышлардан, хәерле, мөбарәк булган җыелышлардан кылса иде. Ишеткән вәгазьләребезне калебләребезнең түренә урнаштырып, иманнарыбызны куәтләсә иде. Сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Җәмәгать, Аллаһ субханаһу ва тәгалә Коръәндә кайбер кешеләрнең дога кылулары хакында безгә хәбәр итә. Кешеләр арасында шундый кешеләр бар ди. Ва минән наси Кешеләр арасыннан шундый кешеләр бар. Раббана атина фид дунья дип әйтәләр ди. Раббана атина фид дунья. Эй Раббыбыз, безгә дөньяда вакытта бир дип әйтәләр. Дөньяда вакытта бир. Исәнлек, саулык, байлык, дәрәҗә, дөньядагы зиннәтләр бөтенесен дә дөньяда вакытта бир, дип әйтәләр. Аллаһ Тәгаләгә ышанмаган кеше алай әйтә алмый. Ләкин ахирәтен, ахирәтен сорамый. Чөнки ахирәткә ышанмый. Ахирәтне дөньядан хәерлерәк икәнлеген белми. Без мөмин мөселманнар укыйбыз Аллаһ Тәгаләнең Бәл туъсирун аль-хаят ад-дунья вал-ахирату хайру ва абка дигән. Сез дөньяда дөньяның тормышын телисез ди. Искәрмә ясамый, без исключение. Искәрмә ясамыйча гына әйтә, сез телисез ди дөньяны ди. Вәл ахирату хайру ва абка, ләкин ахирәт ди, ул иң хәерлесе ди, ва абка һәм нәрсә мәңгелек ди. Менә шушы дөньяның ләззәтенә чумган кешеләр, әлбәттә, адәм баласына бит инде бер вакытта да җитми ул. Һәм ул кеше сорый икән дөньяда, эй Раббым, бир диеп. Һәм дөньяда әгәр дә байлыкка ирешсә, баеп китсә, рәхәт яши башласа, нәрсә дип әйткәнлеген дә әйткән Аллаһ Тәгалә Коръәндә. Вә әммәл инсану, Фәҗр сүрәсендә карыйк, җәмәгать. Вә әммәл инсану иза мәбтәләһу раббуху. Әгәр дә адәм баласын, ди, Аллаһ Тәгалә сынаса, мә ибтәләһу, бәла белән бәла күрсәтсә, сынау. Шундый сынау бирә Аллаһ Тәгалә. Нинди сынау? Моның сынау икәнлеген әйтә Аллаһ Тәгалә. Вә әммәл инсану иза мәбтәләһу раббуху, аның Раббысы аны сынаса, ди, шундый сынау белән. Нинди сынау белән? Фәәкрамәһу, аны хөрмәтләсә, байлык белән, матурлык белән, дәрәҗә белән, акча-мал белән, балалар белән, бөтенесе бар. Яхшы машина, яхшы өй. Чит илдә дә бар хәтта. Банкларда. Вә нәгъмәһү, нигъмәтләрен бирсә, ди, Аллаһ Тәгалә нигъмәтләрне бирүне һәм анарга яхшы тормышны бирүне нәрсә дип әйтә? Бәла, ди. Сынау. Шул вакытта ул кеше әйтә икән, Рабби әкрамен, Мине Раббым хөрмәтләде, мин төшеп калган кешеләрдән түгел, мине Аллаһ Тәгалә яратканга күрә бирә, дип әйтә, ди. Ә ул һич алай түгел. Карунга Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә нихәтле байлык биргәнлеген беләбез. Муса галәйһиссәлам вакытында яшәгән Карун Бернинди хәзергесе вакыттагы олигархлар белән чагыштырып булмый. Келәт-келәт алтыннары, ә алтынны әле үзе ясый торган булган. Шушы алтыннары белән бизәнеп, ишәген бизәп, ул вакытта бит инде ишәк транспорт, чыга халык арасына алтын-көмешләр белән, асыл ташлар белән бизәлгән, үзе ефәктән киенгән патша. Дөнья тормышын теләгән кешеләр әйттеләр, ди, Йә ләйтә ләнә мислә мә утия Карун, Эх, безгә Карунга бирелгән байлык шикелле бирелсә иде, йә ләйтәнә. Ягъни, тормышка ашмый торган хыял бу аларның. Шуның өчен йә ләйтәнә дигәннәр. Безгә дә шушындый байлык булса иде дип сораганнар. Теләгәннәр. Ләкин җәмәгать кызыккан, әле кичә генә аның байлыгына, аның дәрәҗәсенә кызыккан кешеләр аның җир астына киткәнлеген күргәч, җирдән йоттыргач, байлыгы да китә бит. Котчыккыч байлыгы җир астына киткәч, үзе дә җир астына киткәч, Муса галәйһиссәламнең догасы белән, Мин аны үзем таптым, үзем эшләп таптым дигәнгә. Кичә генә әле аның тормышын, аның байлыгын теләгән кешеләр, ди, ничек дип әйттеләр, ди, ярый әле аның кебек бай булмаганбыз, дип әйттеләр. Ләкин баеганчыга хәтле ул Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылучы, зикер-тәсбихтә булган бәндә була. Баеганнан соң Аллаһ Тәгалә шушы байлыкны, шушы властьны, шушы патшалыкны биргәннән соң аның кемлеген күрсәтә. Шуның өчен галимнәр әйтәләр, байлык ул кешене боза торган әйбер түгел, ул кешенең кемлеген күрсәтә торган әйбер, ди. Байлык белән кешене бозып булмый. Әбу Бәкерне ул бозмаган. Госман ибн Аффанны бозмаган. Габдуррахман ибн Ауфны бозмаган. Чөнки аларның калебләрендә иман булган, җәмәгать. Һәм менә шушы рәхәт вакытларында алар әйтәләр икән, Безне Аллаһ Тәгалә ярата, ягъни мине ярата, яратмаса бирмәс иде, дип. Ә Аллаһ Тәгалә әйтә, юк, ди. Вә нәблукум биш-шәрри вәл-хайри фитнәтән, ди. Без сезне фетнәгә салабыз. Нәрсә ул фитнә? Сынау. Сынаулар төрле була. Мал белән, хатын белән, балалар белән, дәрәҗә белән, байлык белән, төрлечә сынау. Чир белән сынау. Кайгы-хәсрәтләр белән сынау, бөтенесе сынау. Без сезне яхшылык белән дә, ди, һәм начарлык белән дә сынарбыз, ди. Ә тасбирун, сабыр итәрсез микән, ди? Ягъни динегезне саклап кала алырсыз микән? Иманыгызны саклап кала алырсыз микән, ди? Вә әмма иза мәбтәләһу фәкадәра аләйһи ризкаһу. Җәмәгать, шушы Фәҗр сүрәсендә дәвам итеп Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтә? Вә әмма, әмма ди. Иза мәбтәләһу, әгәр дә анарга шушындый сынау бирсә, ди, фәкадәра аләйһи ризкаһу, Аллаһ Тәгалә анарга биргән ризыкны кысса, ди, тарайтса. Банкротка әйләнде бер заманны. Яки өе янып китте, Алла сакласын. Алла субханәһу ва тәгалә күрсәтмәсен бәла-казаларны. Чирләп китте. Шушындый сынау килде. Яки сыеры үлде. Яки терлекләре үлде, Әюб алейһиссәламнеке шикелле. Шул вакытта нәрсә дип әйтә икән адәм баласы? Фәякулу рабби әһәнән. Раббым мине яратмый. Мине кыерсытты дип әйтә ди. Мине түбәнгә төшерде дип әйтә ди. Нинди гөнаһым бар минем дип әйтә ди. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә күрсәтә безгә адәм балаларын дөньяда төрле-төрле сынаулар белән сынаганны. Җәмәгать, Хаҗ сүрәсендә унберенче аять бар, шул аятьтә шулай ук Аллаһ Тәгалә вә минән-нәси дип башлый. Вә минән-нәси, нәрсә ул вә минән-нәси? Кешеләрдән шундый кешеләр бар ди. Кешеләр арасында шундыйлар бар ди. Мән ягъбудуллаһа галя харфин. Алар Аллаһ Тәгаләгә ди гыйбадәт кылалар ди. Ләкин ничек? Кырыйда торып гыйбадәт кылалар. Җәмәгать, менә монда игътибар итегез. Менә монда әгәр өстәл яки урындык шушының кырыена гына эләгеп тора торган яки тау башындагы кырыйда скала, тау, кыя янында кырыйда тора торган кешегә Аллаһ Тәгалә ошата шул кешене. Алар ди яхшылап кермәгәннәр ди дингә ди. Кереп ябышмаганнар, ишекне япмаганнар. Кырыйда торалар. Җәмәгать, әгәр дә кырыйда торган кешегә килеп әз генә бармагың белән төртсәң, ул егылып төшәчәк. Әгәр дә катырак җил иссә, ул шунда ук егылып төшәчәк аска, һәлак булачак. Аллаһ Тәгалә шушындый мисал китерә, дингә кермәгәннәр, ди алар, ди. Шикләнеп кенә гыйбадәт кылалар, ди. Тәҗрибә. Испытание үткәрәләр дингә. Кереп карыйм әле. Намаз укып карыйм әле. Тормышым җайланып китмәс микән? Әнә фәлән кеше намаз укый башлады да, мәчеткә йөри башлады да, тормышы бик яхшырып китте. Туктале, укып карыйм әле, ди. Әгәр дә булмаса бер нәрсә дә, кире намазын ташлый. Шушындый кешеләр хакында әйтә Аллаһ Тәгалә. Дөньяда вакытта дөньяны сораучылар һәм ахирәтне дә сораучылар бар. Раббана атина фид дөнья хасанатан ва фил ахирати хасанатан ва кина азабан нар. Әй Раббым, дөньяда безгә Үзең риза булган тормышларны бир, дип сорыйлар, ди, мөэмин мөселманнар. Һәм үзең риза булган тормышны ахирәттә җәннәтеңне бир, дип сорыйлар, ди. Һәм җәһәннәм газабыңнан сакла, дип сорыйлар, ди. Менә иң хәерле дога. Һәм менә шушы кеше авырлыкка төшкәч, диннән китә. Моның бер файдасын да күрмәдем, ди. Яки чирләгәч, Коръән укырга, укытып өшкертергә, укытырга, дога кылдырырга бара, файдасын күрми, чөнки бит шифа Аллаһ Тәгаләдән. Һәм шул вакытта ул китә бер күрәзәчегә. Күрәзәчегә бара да, сихерчыга бара да, сихерчы аны сихерлап, ниндидер сихерлап әйберләр ясап биреп, шушыларны эшләргә кушкач, терелеп китә. Менә, ди, сезнең динегездән файда күрмәдем, ди, менә шушы сихерчыдан, ди, күрәзәчедән файда күрдем, ди. Сынау бирә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә. Бер кеше, бер яһүд Пәйгамбәребез янына килгән. Исламны кабул иткән булган яһүд. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләмгә килә дә әйтә, Мине чыгар исламнан, мин чыгам, ди. Ни өчен, ни сәбәп? Исламнан чыгып булмый, ди. Җибәр мине иреккә, дип сораган. Нәрсә булды? Исламны кабул иттем, сукырайдым, ди. Малым бетте, ди. Бөтенесе кирегә китте, ди. Миңа бу дин ошамый. Ничек иттереп Аллаһ Тәгалә сыный? Аллаһ Тәгалә дөньяны рәхәт йорты итеп яратмады, ул михнәт йорты. Михнәт. Мәшәкать йорты ул, җәмәгать. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә шушы кеше хакында, Ислам дине ди, тимерне ди, сафландыра торган ут шикелле ди. Тимерне утка тимерченең миченә тыкканнан соң, ул анда җәмәгать аера аның күгәрекләреннән, ул сафландыра аны чүкече белән суга-суга. Кешене Аллаһ Тәгалә аерып күрсәтә кешеләргә, менә бу бәндә чын ышанучы ди. Менә бу бәндә ышанучы түгел ди. Аңа рәхәт вакытта гына яхшы бөтенесе. Абдулла ибн Аббас әйтә, радияллаһу анһума, Бәдәви гарәпләр килгәннәр пәйгамбәребез янына. Бедуиннар килгәннәр дә исламны кабул иткәннәр. Исламны кабул итәбез, әшһәду ан ла илаһа иллаллаһ ва әшһәду анна Мухаммадан расулуллаһ. Кабул иттеләр исламны, киттеләр, алар бит инде далада яшиләр. Кайталар, хатыннары ир бала таба. Дөяләре, атлары бозаулы, ягъни үрчем арта. Яңгыр ява башлый. Әле корылык булган була. Яңгыр ява башлый. Һәм болар мактыйлар. Карагыз әле, ислам дине нинди яхшы дин. Кара әле нинди яхшы дин. Тотыныгыз шушы дингә дип әйтәләр. Шушы аять, шушы хак, шушылар хакында иңә. Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: "Ва минән наси ман ягъбудуллаһа аля харфин ин асабатху хайрун итмаанна бих". Әгәр дә аларга яхшы тормыш булса ди, ул тынычлана ди. Ва ин асабатху фитнатун, әгәр дә сынау килсә ди аларга ди, авыр сынау. Инкалаба аля ваҗһи, кирегә таба әйләнеп китә, ягъни диннән йөз чөерә ди. Хасират дөнья вәл ахира, бу кеше ди дөньяны да югалтты ди, чөнки дөньяда бернинди хәерле әйбер булмады, ахирәттә дә җәһәннәм. Ни өчен? Чөнки диннән китте. Зәликә һуәл хусранул мубин, менә бу, ди, иң ачык, каты югалту, ди. Убыток. Бөтен әйбер юкка чыкты. Дөньясы да юк, ахирәте дә юк. Әгәр дә шушы бәдәви гарәпләр кайтканнан соң исламны кабул итеп кайттылар, яңгыр юк. Балалары, балалар тумый. Яки кыз бала туа, кыз баланы яратмаганнар бит инде гарәпләр ул вакытта. Үрчем юк, терлекләреннән бернинди үрчем юк. Яңгыр да юк. Чирләп кайталар. Мәдинә шәһәренә килеп, исламны кабул итеп, чирләп кайталар һәм бөтенесе кирегә начар. Һәм болар әйтәләр, бу дин начар, бу яхшы дин түгел дип. Һәм муртәд булалар, ягъни китеп баралар. Шуңа күрә, җәмәгать, Аллаһ Тәгалә дөньяда сынауларны бирә, сынар өчен, шушыны онытырга ярамый. Сынаулар каршында, җәмәгать, югалып калырга, Аллаһ Тәгаләне безне ташлады дип уйларга ярамый. Ул ташлау түгел, җәмәгать. Ул якынайту үзенә. Яки Аллаһ Тәгалә сине якынайта, яки ерагаясың син үзең. Аллаһ Тәгалә ерагайтмый. Син яки үзең ерагаясың, яки үзең якынаясың. Шуңа күрә, җәмәгать, дөньядагы тормыш ул сынау. Ә менә рәхәтлек йорты ул җәннәт. Дөньяда кеше рәхәт күрми. Дөньяда ул рәхәт түгел. Чөнки җәмәгать дөньяда бер авырлык та күрмәгән кешене Бер генә мизгелгә, әйтик, бер секунд, җәһәннәмгә кертеп алалар. Пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу алейһи вә сәлләм. Дөньяда рәхәт күрдеңме дип сораганнан соң, ул кеше һич күрмәдем дип әйтә. Дөньядагы бөтен рәхәтлекне, бөтен ләззәтне оныттыра икән җәһәннәмгә кереп кенә чыгу бер мизгел. Дөньяда кайгы, хәсрәт, мәшәкать, Бөтен авырлыкларны, гел авырлык эчендә яшәгән кешене җәннәткә кертеп чыгарганнан соң бер мизгелгә бу кеше әйтә икән, дөньяда бер авырлык та күрмәдем дип әйтә икән. Ягъни рәхәтлек Ул җәннәттә. Аллаһ Тәгалә безне шуның өчен яшәтә бу дөньяда. Аера да, кем ышанучы, кем ышанучы түгел. Җәмәгать, нәрсә өчен бу вәгазь сөйләнә? Иманнарыбызны куәтләр өчен. Дөньялыкта вакытта сынаулар килә калса, Аллаһ Тәгаләгә тел, теш Тидермәгән хәлдә, бу Аллаһ Тәгаләнең сынавы дип, аңа тагы да катырак гыйбадәт кылырга икәнлекне аңлатыр өчен шушы сөйләнә шушы вәгазь. Бу вәгазь миңа да, сезгә дә, башкаларга да, бөтенебезгә дә кирәк. Чөнки, җәмәгать, дөньяны Аллаһ Тәгалә сынау иттереп яратты. Сынау өчен. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә һәр барчаларыбызга да Үзе риза булган хәерле, файдалы гомерләр дә яшәтеп, тормышлар биреп, шушы гомерләребезне Үзенең ризалыгы өчен үткәрүләрне насыйп кылса иде. Акулю каули һаза ва астагфируллаһа ва ләкум ва лисаирил муслимин иннәһу һуәл гафурур рахим. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كثيرا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون، وأقيموا الصلاة.